боласың. Шулайық прическалар ясайсың, һәм инде пикникка барга дип бүтін дусларыңа шалтыратып шығасың. Шул ук минутта кыйып яңгыр ява башлаячак. Бик күп белгәнеңне мин дә беләм, ә менә соңгы лауреатыбызның кем икәнен белмисең. Соңгы лауреатымның кем икәнен белерчә әйтә башлап номинантларны санап чыгыйк. Аларны да бик яхшы беләм мин. Шулаймы? Әйдә алайса. Иллар Сәйфиев, яшь бара бит егетләр. Рәсим Низамов, борылып карама. Салават Фәтхетдинов, юлчы. Миңа калса, шуннан сөйләтәсең. Юк, беләсеңме, мин ул конвертны хәтта ачып та тормыйм. Чөнки минем логика дигән әйбер бар. Синдәме логикамы? Әйе, менә һәм Гәл кара. күрсәт. Менә куялу. Логика, карый. Иллар Сәйфиев безнең иң популяр җыр номинациясендә җиңде. Әйе. Рәсим Низамов иң халыкчан җырчы номинациясенә ия булды. Димәк, кем калды инде безнең? Кем калды соң? Кем калды, Айшәләр? Кем? Салават Фәтхетдинов! Рөстәм Зарипов кие, Эдуард Мустафин сүзләре, юлчы! Сәхнәдә Салават! Менә монда моны әле. Син инде монда. Рәхим итегез. Ey yolcu koya barasın, girip helal arısan, belki hunutta kalarsın. Xuday koşup yar bulsan, çıkarıp şerdir, gapleşir biz duyganışır, yaşap kararsın üzümde, ağaç yaprak kuyganışır, almalar jıyar biz birge, üzler biz şeşeklerini, sağınıp iske alırız, iles miles şoklarını, yukka beni de şepsina, yalnızıma yamanısın. Gönülde sağış uyata, hatta yandan akkanısın. Yalnız kışta kerekesli yürekke Ütkenni iske düşürüp Oya tuzlu tirekke Ey yolcu zinhar tukta Uşağım sönüp bara Günelinde ekirinlep Bu halge kunip bara Can sizgir can bulsan Ürüp
Jiber uşakka Belki ümitler tereler İki can tipken şakka Ümitler tiriler İki can tipken şakka Belki ümitler tiriler İki can tipken şakka Yılның ең яхшы иратчысы Салават Фәтхетдиновка Алтын Барс халыкара премиясе белән дипломны тапшыру өчен сәхнәгә Снежная королева сәүдә йорты генераль директоры Наталья Михайлованы чакырабыз.